Район күләмендә баручы төзелеш реконструкция эшләре ел әйләнә туктамый дәвам итә. Берсен төзиләр, икенчесен төзекләндерәләр. Республикада тормышка ашырылучы милли проектлар да гамәлдә. Соңгы иң зур ремонт эшләре бүгенге көндә район үзәк китапханәсендә алып барыла, аның янәшәсендә парк төзелә. Тулырак киләсе хәбәребездә. Якташыбыз академик Әбрар Каримуллин исемен йөртүче район үзәк китапханәсе бинасы 1964 елда район комитеты буларак сафка баса. Ул еллардан соң бина статусы буенча үзгәреш кичереп 1991 елдан китапханә ролен үти башлый. 15 ел элек ремонт кичергән китапханә быел республика программасы нигезендә өр-яңадан реконструкцияләнә. Хәзер исә биредә бар да заманча булачак. Тышкы ягыда, ичидә төзекләндерү эшләрен Казан шәһәренең Интехстрой төзелеш оешмасы алып бара. Bütün нәрсәне үзгәрттек. Безнең монда коры стена гына калды. Bütün штукатурларына кадәр демонтаж ясап, яңадан менә штукатурит итеп, яңа идәннәр, стяжкалар, бөтенесен эшләп, андары фасадларны тоже үзгәртәбез. Түбәләрен яңарттык. Шул яңа композиционный материаллардан мокрый фасад белән тышланачак. Уже 50% почти эшләнде дисәк тә була инде. Монда хәзер сез нәрсә мрамор җыясызмы? Безнең бу брикс дип атала торган идән, шул мраморны ватып, менә шулай иттереп җыябыз инде без аны. Төрле пигментлар кертеп, төрле төсләр бирәбез. Безнең Алла бирсә бу идәннәрне эшләп бетерсәк, уже чистовой отделкага керәбез. Түшәмдә тоже төрле матур освещение утлар дип әйтик инде. Шундый. Армстронг дигән не bileyim, patolog Armstrong diп аталган. Бинаның эчендә стеналар 2 каттада штукатуркаланган, өстеннән тагын декоратив рәсем белән капланачак. Коридор идәннәренә дә мрамор плитәләр җәелә. Бүлмәләрдә зур үзгәрешләр сизелә. Кайберләре берләштерелгән. Ә менә элек китаплар торучы бу зур зал укучылар өчен булачак. Анда баскычтан күтәрелеп балкон өлеше дә эшләнә. Тарихи чорны хәтерләтеп торучы бөек юлбашчы Владимир Ленин сурәте үз урынында калачак. Һәр бүлмәдә өр-яңа радиаторлар урнаштырылган, ут чыбыклары яңартылган. Ул безнең инде 23 елның башыннан башланды. Без январь аенда китапларыбыз белән бергә күченеп тордык. Ә менә 64 елда салынган шушы матур бинага Аллага шөкер төзүчеләребез инде ничә ай буе тырышып ям кертәләр. Ә инде ул киләчәктә гомумән бөтенләй үзгәрәчәк. Безнең китап укучыларыбыз әле танымый торыр дип уйлыйбыз, чөнки тышкы өлеше, фасады да һәм эчтәге бүлмәләр бүленеше дә инде күп үзгәрешләр кичерде. Һәм укучылар өчен, барысы да укучылар өчен, аларга җайлы булсын өчен эшләнә. Безнең инде иң беренче үзгәреш зур уку залына керде. Элек без анда абонемент буларак хәтерли идек. Китаплар тора иде безнең анда. Менә шу 40 мең китапны үзенә сыйдырган бүлмәне без инде китаплардан бушатып, аны архив бүлмәсенә күчереп, уңайлы итеп, китап укучыларыбыз белән очрашулар уздыра торган, мастер-класслар уздыра торган, һәм инде балалар, гаиләләр белән бергә ял итү урыны, яшьләргә җайлашкан урын булачак ул безнең Алла бирсә. Зур зал булачак Алла бирсә. Әгәр инде менә бу арада бик мәшәкатьле вакытыбыз, грант эшлибез. Ул инде 15 миллион сумлык грант. Инде райондашларыбыз теләп торсын иде. Хәере белән менә бу грантны отсак, безнең китапханәбезгә бик күп яңа мебель, оборудование, өр-яңа китаплар алу мөмкинлеге булачак. Булай инде район җитәкчелегенә, республика җитәкчелегенә без бик зур рәхмәтле. Менә китапханәбезгә шундый зур игътибар булуына. Бинаның тышкы фасады дымлы штукатуркадан гыйбарәт, аралары композит панельләр белән эшләнәчәк. Дизайн проекты буенча китапханәнең каршы ягында түбәл эшендә киштәләргә тезелгән китаплар, яны басып торган 2 китапны хәтерләтәчәк. Биредә тагын бер яңалык, китапханә ишек алдында парк төзелеше. Ул Тора һәм шәһәр мөхите милли проекты кысаларында эшләнә һәм шартлы рәвештә хәзергә аны Тукай паркы дип йөртәләр. Бүгенге көндә беренче этабының эшләре дәвам итә. Яктылык линияләре урнаштырыла. Гомуми кулланылыш өчен бар таләпләргә туры килүче бәдрәфтә төзелгән. Паркта бөек шагыйребез Габдулла Тукай бюсты ял итү, күңел ачу, китап уку өчен зоналар булыр дип көтелә. Төзелеш белән Казан шәһәренең Агварей компаниясе шөгыльләнә. Менә бу урында да безнең bütün нәрсә китап укучыларга җайлы булачак. Балалар белән килеп ял итү өчен, үзең генә тынычлап китап уку өчен дә, яшьләр белән җыелып утыру урыннары да. Менә бүгенге көндә бик зур эш башкарыла. Шушы китапханә без урынында, бакчасында, эчендә төзүчеләр көн-төн тырышып эшлиләр һәм тиз арада без менә бу матурлыкны күрә алырбыз һәм файдалана алырбыз дип уйлыйм. Бу сезгә дә зур эшләр эшләйиннәр. Бу зур хезмәт. Без инде әзерләнәбез.
яңа форматта, яңа җиһазлар белән китап укучыларыбызны үзебезгә күбрәк җәлеп итә алырбыз дип уйлыйбыз. Бездә кызыклырак һәм файдалырак булыр алла бирсә. Паркны төзү 2 этапта башкарылачак. Ә менә китапханәдәге реконструкция эшләрен сентябрь ае ахырларына тәмамларга дип планлаштыралар.